Соң, сеңлем, кара әле. Әнә бит теге малайлар. Юк, болар инде малайлар түгел. Болар инде агайлар. Татарстанның халык артистлары Миңгол Галиев һәм Әсхәт Хисматов. Менә ул малайлар. Эх, егетләр. Исәнмесез. Әйдәгез әле, егетләр, монда килеп. Менә утырыйк әле бер сөйләшеп. Мә моны, Марат, алып кил. Утыр әле, Миңгол абый. Әсхәт, утыр әле. О, Миңгол абый. Утыр әле яннарыма ялбасын. Ә без сөйләшәбез. 1985 еллар армиядән кайттым Әсхәтимә. Һу, гаярь җегет бит инде. Әй, опера театрында эшлим. Хәзер беренче гастрольләребез. Актаныш районына чыгып киттек. Безнең шушы группабызда, концерт труппасында иң популяр җырчы ул вакыттагы популяр, хәзер дә популяр Миңгол Галиев, кул чабыйк әле. Опера театрында җырламасам да. Әйе. Хәзер киттек Актанышта бит инде Агыйдел. Кич белән концерт бирәбез, көндез Миңгол абый һәм җегетләр төшәбез дә Актанышта Агыйдел буенда кызынып су керәбез. Мин инде әтәчләнәм, үземчә армиядән кайткан яшь егет. Миңгол абый, әйдә, әйтәм, узышабыз. Агыйделне. Мин Агыйделнең теге ягына чыкканчы, Миңгол абый ике тапкыр әйләнеп чыга Агыйделне. Ул вакытны бит белмим, Миңгол абыйны Нөһрәт елгасында йөзеп үскән егет икән. Алкышлыйк әле, имә Миңгол абый. Эй! Мәхмүт абый Хөсәен белән бергә йөзеп йөрдек ул дигән алканчы. Әйе, әле тагын бер хикмәт бар. Миңгол абый, хәтерлисездер. Бөгелмә каласында концерт бирәбез. Концерт алдына хәзер бөтенебез чыгып утырдык, автобуста утырабыз, көтәбез. Миңгол абый юк та юк, Миңгол абый юк та юк. Бөтенебезнең күзләр төбәлгән гостиницаның ишегеннән күреп торабыз, пыяла ишек чөнки. Тегеннән бер заман Миңгол абый йөгереп төште. Йөгереп төште, соңга калам дип ашыга инде бу ресепшнга ачышын ыргытта туп-туры пыяла ишек аша. Пыяла ишек түгел. Болай чыкканда Ишек пыяла булмаган инде анда. ул. Бу якка барасы я. Мин каян Бу белим, бу мин туры кая чыктым да барганда киттем. менә туп-туры пыяла тегенә коелып төште. Миңгол абый бер 5 метр йөгереп үтте дә, аптырап артына борылып, без инде йөгереп төштек автобустан, бетте берәр хәл була. Барсак, кечкенә генә монда бер кыйпылчык. Миңгол абыйга бер әйбер булмаган, Алланың биргәненә шөкер, менә бүген дә ул безнең каршыбызда утыра. Миңгол абый, Рәхмәт, кем теге уйлаган шул халык белән очрашырмын дип син сорагач. Әйе, Миңгол абый теге беренче җырлаган матур популяр, ул заманнарда популяр. Кайсы җыр әле ул? Мин Хаман яратам дигән җырны онытып бетергәнем бар. Хәзер менә җырлыйм инде, чөнки Хаман яратам белән чыктым мин теге моннан 55 ел элек. Хаман да җырлыйм әле. 90-га җитеп бара, хаман яратам ди. Әйдәгез алкышлыйбыз, җырлатабызмы Миңгол абыйны? Башы җырлыйм.